Тормыш бүләк. Кадерен белеп яшик. Һәр мизгелнең тоеп мәгънәсен. Чагыштырып карар өчен җирдә Ходай биргән безгә һәммәсен. Яман сүз әйтергә тел кычытса, телсезләргә кара иң алда. Бер җылы сүз данга илтә безне, бер хаксыз сүз яра бу җанга. Ир хатыннан, хатын ирдән туеп, аралары кинәт суынса, ялгызларга карап фикер йөртсен, яман уйлар башка җыелса. Тормышыннан тәм тапмаган кеше гомер чиген уйлап карасын. Яп-яшь килеш бакыйлыкка күчкән ятимнәрнең йөрәк ярасын. Үз баласын ташлап калдырганнар, балаларын яман күргәннәр уйласыннар иде гомер буе бала көткән хатын күргәндә. Хезмәтеннән зарланганнар бардыр, сусаганда кемдер хезмәткә. Шөкер итеп яшәү генә шифа, дәва булыр безнең йөрәккә. Зарланудан кемдер шатлык алган, зарланудан кемгә ни файда? Күреп, тоеп, аягымда йөреп, яшәвемә